Без дүрт кыз, бер малай үстек. Безнең әтиебез гомер буе завхоз булып эшләде колхозда. Әни инде төрле эшләрдә эшләделәр. Ул вакытта хатын-кызлар бик күп ие бит алар. Алар салам да өйделәр, печән дә өйделәр, борчак та чаптылар. Аларга шундый каты эш эләкте инде безнең әниләргә. Алар разнорабочий дип атала бит инде андый кешеләр име. Без әби белән үстек инде, безнең күршедә генә әнинең әнисе бар иде. Әбинең тоже, әнинең абыйсы Рәшит абыйның тоже биш бала. Бездә генә биш бала име. 10 бала тәгәрәшеп үстек әбиләрдә. Безнең Рәшит абыйның хатыны, аны әниләр инде килен дип йөртәләр бит инде. Безгә Бәшир апай булды инде ул. Бәшир апай безнең икенче әни булды инде ул шулай ук. Бер сүз дә әйтмәде, ул гомер буе фермада эшләде. Ә 10 бала менә шул әби янында тәгәрәшеп үстек. Мунчага да әби кертәдер безне. Чәчләрне дә юарга ул өйрәтте. Мунчада ничек тотарга үзебезне. Бөтенесенә безне әби өйрәтте эшкә инде. Карлыган җыйганда да әле хәтерлим. Карлыган җыябыз, безнең арттан әби әйбәтләп кенә өйрәтеп йөри. Менә ботагыннан тотасың, әйбәтләп кенә карлыганнарны сыпырып-сыпырып җыясың диеп. Бик ошады миңа культпросветта уку инде. Без 24 бала йыганда. Шунда үземнең тормыш иптәшем белән таныштым мин. Мин бик яшьтән кияүгә чыктым, 18 яшемнән инде. Шунда иптәшем минем бик матур җырлыйдыр я. Андый җырчыларны чагыштыралар Илһам Шакиров белән. Аны 10 класста ук филармониягә эшкә чакырган булалар. Ул вакытта ук инде. Бик матур җырлыйдыр я, бик чибәр. Баянда уйный, кызыккандыр инде, күзем дә төшкәндер инде. Шулай иттереп 18 яшемнән Алабуга районының Турай авылына килен булып төштем мин. Коллектив җитәкләдем бит, Наза фольклор коллективы, анда минем 15 бала. Балаларны беренче класстан туплыйдыр идем. Беренче класстан. Алар бит унны бетергәнче, алар шушы коллективта йөрделәр инде.